Минем исемем Айлин, Татар эстрадасында мин җырчы, әмма профессия буенча мин актриса. Һәм шундый проектларда 20 ел элек мин студент чакларымда катнашканым булды. Һәм бу проектка чакырулары өчен мин бик рәхмәтлемен, мин бик куандым. Гомумән әйткәндә, Татарстан кинематографиясе соңгы вакытта үсеш ала. Ул бик куанычлы. Бу проектта миңа бик тә җитәкчеләре, режиссер һәм барлык съемочный команда алып барган эшләре бик тә ошый. Югары профессиональ кимәлдә, алда да эшләр яхшы итеп барсын, матур кинолар төшерергә насыйп булсын. Һәм инде мине чакырсыннар, мин бик зур шатлыгым белән киләчәкмен, уйнаячакмын, Аллаһым бирсә. Бу сериалда мин бизнесвумен ролендә генә. Ниндидер сыйфатлар миндә дә бар. Ул героиняның, әмма ул шул хәтле астыртын, мин тормышта мөлаем, назлырак.